85 жыл давамында халкыбызның милли мирасын, гореф-гадәтләрен, традицияларын саклап килгән, шуны халыкка, яшь буынга җиткергән Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблен зур юбилей белән чын күңелдән котлыйм. Ансамблебезгә киләчәктә дә иҗади уңышлар теләп калам. Тагын да зуррак казанышларга ирешеп, бик күп еллар армый-талмый халыкка хезмәт итәргә язсын. Хоровая группа ансамбля.